итнәк шушы җыр сүзләре белән инде Нияз Акмал сүзләренә язылган бик күркәм җырыбыз тапшыруыбызның азагына да якынлашканбыз икән. Шулай да Рима ханым менә остаз кеше ул инде кая гына барса да, кем нишләсә дә үзенең мугаллим икәнлеген бер кайчан да онытмый. Менә сезнең студентларыгыз да инде бүгенге көндә үз юлын, сәхнәдә үз юлын тапкан студентларыгызны алсак, Айгөл Сарембаева, Тамчы Гөл, Сөмбел Билалованы. Менә алар белән аралашып һәм һәрвакыт остаз булып торасызмы аларга? Аралашабыз, гел шалтыратып торалар. Сөмбел хәзер Мәскәүдән шалтырата. Айгөл шалтырата бер көнне Казакъстаннан, Астанадан. Рима апа, мен монда Сабантуйда җырлаган инде, бик ошаган дигәндә халык көйләрен җырладым ди. Шулай итеп шалтыратып, гел шалтыратып торалар. Бөтенсе дә эшли, Аллага шөкер. Хәзер инде монда бөтенсен санап бетерсәк тә бик күп инде алар. Мен бик шат алар үз урыннарын тапканнарына. Шуңа күрә шулай гына булсын. Киләчәк студентларда шулай булсын да урыннарын тапсыннар. Укыганнар икән инде, алар укыганнарын күрсәтергә тиеш, кешеләргә тиешләр. Тырышканнарын күрсәтергә тиешләр. Аннан соң менә студентларыгызга да килсәк, сезнең кебек халык җырларын алар үз репертуарларына кертеп, аларга игътибар биреп яшиләр. Кайсысын алсак та, менә шушы юнәлешне югалтмасыннар дип әйтәсе килә. Мин дә шуңа тырышам, чөнки чыннан да барыбер җырның төбе халык җырыннан чыга. Безнең татар җыры дигән әйтәсе килсә, татар җыры менә шулай дип, бу халык җырында булырга тиеш аның төбе чыгышы. Аннан инде иң популяр җырларыгызның берсе, һәммәгез дә минем теләктән улыгыз, бәхетле булыгыз, бәхетле булыгыз. Менә шушы иртәдә тамашачыларга саубуллашыр алдыннан нинди теләкләр җиткердегез? Шушындай матур иртәдә, җәйге эссе көннәр, бөтен җимешләр өлгергән, җиләкләр пешкән, рәхәтләнеп җәйнең хозурында тәмле җимешләр генә ашап, менә шу гомер буе шулай яшәргә язсын. Менә монда шундый матур хатлар укыдык, шундый олы апалар, олы әниләр турында. Барсы да бәхетле булсыннар, узын гомер яшәргә язсын барыбызга да. Үзебезнең кадерне белеп, үзебезнең кем икәнен яшәргә язсын. Яратып, кадерле булып яшәргә. Менә шулай. Рима ханым, сезгә дә шушы иртәдә, шушы көндә килүегез өчен Аллаһның мең рәхмәте яусын. Юлларыгыз хәерле, бәрәкәтле булсын. Инде алдагы көндә әле эшләрегез шактый, ялларыгыз да эшегез дә күңелле булсын дигән теләктә калабыз. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезнең белән саубуллашабыз. Дөньяда һәрбер нәрсә вакытлы туган. Вакыттан файдалана белүчеләр бик бәхетле дип язган Галим Тинчурин. Вакыттан уста һәм дөрес итеп файдалана белик. Исәнлектә күрешкәнгә кадәр Аллаһ Тәгалә хәерле, бәрәкәтле, озын гомерләр бирсен һәрбер чагыгызга.